Республикада югары әзерлек режимы чорында кагыйдәләр һәм таләпләрне үтәү фактына сәүдә объектларын тикшерү системалы рәвештә алып барыла. Алар арасында шәхси саклану чараларын кию, хезмәткәрләр дә, сатып алучылар да маска һәм перчаткадан булырга тиеш. Дезинфекция чараларын куллану, социаль дистанцияны үтәү өчен төшерелгән тамга булу, шулай ук бүлмәләрнең дымлы җыештыру һәм дезинфекция журналын алып бару, эш көне башланыр алдыннан хезмәткәрләрнең тән температурасын үлчәп теркәү тикшерелә. Сәүдә объектында бер үк вакытта күп кеше җыю да тыела. Мәсәлән, 50 квадрат метрлы сәүдә мәйданында 5 сатып алучыдан да артык булырга тиеш түгел. 100 квадрат метрга 10 кеше, 200 квадрат метрга кадәр 25 кешедән артырга тиеш түгел. Бүген район үзәгендә рабочий группа составы белән торговля объектларында тикшерүгә чыктык. Шулай ук федераль сетьлар, район магазиннары, парикмахерскийлар, бар төр бытовой услугалар күрсәткән объектларны тикшереп чыктык. 20дән артык объектлар тикшерелде. Иң беренче чиратта Ради Хабировның указына ярашлы кагыйдәләрне тикшердек. Масочный режим, социаль дистанцияларны дөрес үтәү, вакытында дезинфекциялар үткәрү, журналларны алып бару һәм башкалар. Нәрсә әйтәсе килә? Булган кимчелекләр урыннарында төзәтелде. Район халкына үтенечебез зур. Торговля объектларына кергәндә маскалар, перчаткалар киюгез сорала. Барыбызның да бер-беребезнең эшебезне хөрмәт итәйек. Маскаларда йөрик, сак булыгыз, җирләмәгез. Сәүдә, җәмәгать туклану һәм халыкка көн күреш хезмәте күрсәтү объектлары буенча рейд чаралары барышында төп кагыйдәләрнең нигездә төгәл үтәлүе ачыкланды. Әмма халык еш кына кибет хезмәткәрләренең үтенеп соравына карамастан социаль дистанцияны сакламый. Масканы тиешенчә киеп түгел, ияккә эләктереп, кесәдә йөртүчеләр дә очрады. Ничек кенә булмасын, таләпләр үзебезнең хәвефсезлек өчен, чирнең таралуына юл куймау өчен. Шуның өчен үзебезне дә, тирә-яктагыларны да сакларга тырышыйк. Алина Хатимуллина, Ренат Хатимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.